Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim, hikmet bilen aş bizden köngüllerini, halkımız anlasın bizden sözlerini deyip ihtibarınızga bütün dünya Tatarları Kongresi'nin Başkurtistan vekilliği hem Başkurtistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının Büyük İslam Taklimatine bağışlanan dini içtimai programımızın navbatdagi çıkarılışını takdim etibiz. Assalamu alaikum, aziz millet. İsen misiz, aziz millettaşlar deyip sizden bilen büyük Tatar tilimizde sizlerini selamlayabiliriz. Haberiniz bulsun ki bu mübarek Zilhicce ayında tuğanlık hislerimizi kendirden ürüp, kardeşlik köprülerimizi kırıştan koyup, bizden İranlı dostlarımız, İran İslam Cumhuriyeti'nin Kum şehrinde urunlaşkan Ali Mustafa isimli Halıkara İslam Üniversitesi'nin galimi Riza İbrahim Hüceti Gali Cenepleri bugün bizde konakta. O Ufa Başkalamızın medeni uçaklarında bulup indi buna biz Kazan'da, biz Şehri Bulgar'da. Riza İbrahim Hüceti Ali Cenepleri üzerinin dualarında ne kursak da kurik birge, kızlarga da kurik birge deyip dualar kıldı. Biz bugün Bulgar Ak Meşit kapkalarında. Hoş geldiniz Hüceti Ali Cenepleri. Sizin bilen bir süyleşu, bir kuruşu, bizge de bir bağlaşu, uzun bir ömür. Büyük Bulgar devletinin can tamırı bulgan urunlarda bugün sizden oturabız. Kozan merkezimiz hem Bulgar'daki hissiyatlarınızı da halkımızga eriştirseniz idi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti ve bereketi ve selamları sizlerge bulsun Tatar halkına. Hem Tatar'ın vatanında yaşayan bu halklarga. Selamlar bizden olsun. Allah Teala bizlerini hem sizlerini İslam'ın yardımcısı bulularını buluşlar idi. Yaratkan hem şul devamlı olsun. İran'daki Cemaat-ül Mustafa Halık Aray Üniversitede işleyen bütün hizmetkarlarımız hem yetekçilerimiz isminden sizlerge tağıda bir selam. Bu Bulgar İslam ilinde min buldum. İnanışlarım, onlar benim yüreğimden inişka kıllarını suyundurdu. Kütülmegen lezzetler benim kükreğime kuanışlar tuldu. Demek bu faziletlerin, bu üstünlüklerinin kubisi, demek onun yartısı Tatar milletinin kümelindedir. Allah Teala bu milletini, bu devletini irikli hem hır eylesin. Min Ufa'da Kazan'da hem Bulgar'da bu tarihi yerlerde buldum. Hem onun tarihi eserin kurdum. Onlarının bay galimlerin, gilimlilerin hem onlarının şu kadar sıklanmış kitaphanelerini de kurdum. Demek gelecekte de İran'ın gilimnin merkezi bu yerden başlana hem bu yerde devam etsin. Hatta 12. asırlarda çıkan, yazılgan kitaplarını bunda toplap, bunda getirip tercüme etkenler, öğrengenler bunlar bir kıymetli, bir kadirli hem bir dereceli taklimettir. Hem mirastır. Bunda hatta dereceli tarihi, kıymetli bulgan kitaplarımızı İnşallah tağmir, remontlau işleri de gamelge koyulgan biz bunlarını kurduk. Benim inanışlarım şulay idirdik ki bizden gelecekte de şulay ilim yolunda birleşip İslam'ın yaptırtu onun yaptığı yolunda birgeleşip barudur. Rahmet sizge Hüceti Ali Cenepleri Arsı devleti Farsı halkı tarihta bir yaktı, bir gilim bilen meşhur bulgan halık. Hatta Farsı oğlu aydağı gilimini de minip alıp düşer de yeryüzündeki halıklarga taratu
тарату гайраты булдуу хакында фарсы ирләре фарсы кызлары турында баян итәлә. Рәхмәт сезгә бүген арабызда булганыгыз өчен. Рәхмәте һәм мәрхәмәте һәм бөтен камилиятны багышлаган Аллаһ исеме белән. Һәм газиз дә, һәм карим дә булган Аллаһ каршында рәхмәтләремне белдерәм ки, безләрне җир йөзендә яшәтеп, һәм менә әлеге минутларда безне шушы ноктага китергән Аллаһ каршында, чөнки монда безнең туганнарыбыз, мөселман аркадашларыбыз монда яшиләр бит. Җир йөзендә яшәүебезнең бердәнбер максаты бардыр ки, ул әлбәттә бәхетле булып яшәүебез. Һәм дә рух гүзәлекләренә ия булуыбыздан гыйбарәттер. Аят җәлиләләргә күрә, бу мәхәббәт, бу бердәмлек һәм бу туганлык хисләрен тагы да камиллеккә, мөкәммәллеккә ирештерүләр һәм дә исламга һәм мөселманлыкка хезмәт итү бу килеп китүебезнең асыл максаты да шуннан гыйбарәттер. Йөрәкләрегезнең инглизчә кылларын тибрәткән бу болгар иле, бу Идел, Урал, Төрки халыклары сезнең күңелегезгә хуш килгәнен аңладык. Алла сездән разы булсын. Әле тагы да Иран белән Россия арасыннан шулай җитәкләшеп үтик сезнең белән салават күпереннән. Ватаным, солтанатым дип. Һәм дә без дә Иран мәмләкәте сезнең җирләрегезне үбеп, дидек дугалар гәүһәри һәм даһи булсын дип, сәнәләр җәүһәри дип дугалар кылмактабыз. Казан мәркәзебезнең тарихи жан тамыры булган Мәрҗәни мәчетендә безгә булулар насип эләсе. Анда безне Мәрҗәни мәчетенең имам хатибы каршылады. Казанга килсәләр, Мәрҗәни мәчетенә килмичә кеше китми. Әлбәттә, Мәрҗәни исемендәге мәчет бу бик бай тарихлы, чөнки бу иң беренче таш мәчет. Иван Грозныйдан соң безнең мәчетләр ярамыйды бит төзергә таш мәчетләр. Аннан соң Әби патша Екатерина II килгәч, Казаныбызга махсус имамлар, ишанлар, ахунлар килеп сорадылар, безгә менә рөхсәт бирсәйдек таш мәчет. Мәчет төзергә дип. Ник мәчет төзегез? Сезнең мәчетегез шулай күпме? Шундый матур, бизәкле, шундый күркәм мәчетләрегез бар. Күп бит мәчетләрегез. Таш мәчет юк бит бездә. Шулай мени? Төзегез. Төзегез. Менә бу Екатерина II безгә рөхсәт бирә таш мәчет төзергә. Менә бу беренче таш мәчет, аның килеп киткәндән соң Казаныбызга. Һәм менә бу мәчетебез менә ничә гасырлар бит инде эшләп килә, бер кемгә дә ябылмады, бер кемгә дә. Без беләбез бит инде революциядан соң мәчетләребез ябылды, монорал киселде, муллаларны кемне Сибиргә сөрделәр, кемне төрмәгә яптылар бит инде, мәдрәсәне яптылар, беләбез бит инде шундый хәлләрне. Әмма бу мәчет даими эшләп килде, ябылмады. Бу бер могҗиза дип атыйбыз. Шәһәрдән, Казанның, Татарстанның баш каласында, мәркәздә урнашкан мәчетебез ябылмады. Ибрәм һәм бу мәчетебездә без бүген көн беләбез Россиянең күп мөфтиләре бу мәчеттә имам булып эшләгәннәр. Исемнәре кирәк булса аларны әйтәбез. Талгат Таҗетдин, Равил Гайнуддин, Абдулла Галиуллин, Усман Исхаков, баш казыебыз Абдулхак хәзрәт Саматов. Вот бу хәзерге исән кешеләребез. Ә инде Ахмәт Зәки хәзрәт мәрхүм, Абдулхабир хәзрәт мәрхүмнар, алар менә шул вакытта бу имамларны укытып, һәм муфти ясаган кешеләребез бит инде. Һәм бүген көндә дә бу мәчетебез Казанымызда балкып тора, менә бүген көндә үзегез күрәсез, тизекләндерү, реставрация эшләре бара. Әлбәттә, моның фундаменты да чатнаган иде инде, диварлары да менә бүген көндә беренче казарын дәвамлаштырабыз. Аллаһ Таала бирсә, бу мәчетебез тагын да күбрәк, тагын да күркәм була. Ә менә бу Казанга сезнең килүегез, мәчетебезне күреп, безнең менә ансамбль белән танышуыгыз да бу безгә бер нур төнә нур һәм күңелебезгә дә теге йөрәгебезгә дә мәңге шикле ягылды инде. Сөйкле пәйгамбәрбез Хәзрәт Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ сәнгат сахибе булган мөэминнәрне сөяр дип буйырды. Димәк, сәнгат ияләре, сәнгатыбызны сөючеләр, алар үзләре дә Аллаһның сөйгәннәредер.
Алар арасында без милләт анабыз дип йөрткән Фәния ханым Хуҗахмәт бар иде. Ул үзенең Иран мәмләкәте һәм Кум шәһәрендә булган хиссиятләрен әнә шулай гәүдәләндерде. Бүген Казанда зур бәйрәм. Мөхәммәт хәзрәт Уфадан, Уфа аша Ираннан безгә бик хөрмәтле галимне Хуҗәтине алып керде. Без аны яратып Иранда да Хуҗәти дип кенә йөридерек. Һәм ул безгә 2 атна вакыт эчендә бик нык үзгәртеп кайтарды. Һәм ул безнең Татарстаннан, Башкортстаннан барган 12 ханымның күңеленә кирип калды. Һәм безнең ничектер иманыбыз, динебез һәм әлбәттә аңа карап әдәп, әхлак бездә үзгәрде. Ул кешеләргә шул хәтле йомшап, аның кебек буласы килә, аның кебек матур сүзләр әйтәсе килә. Һәм без менә шул 2 атна вакыт эчендә бик рәхәт Ләне бирдек. Төрле шәһәрләргә дә булдык. Һәм анда минем иң күңелемә кирип калганы Иран китаплы ил китабында. Анда китапны шул хәтле зурлыйлар. Без әле алай ук түгел. Анда китапларны дәвалыйлар. Аларны карантинга яткыралар. Аларны ниндидер вируслардан чистарталар. Һәм алар кабат әйләнеп халыкка кайталар. Безгә шул хәтле рәхәт булды. Шул хәтле безгә күрсәтелгән хөрмәткә карап, Хуҗәтигә әлегедә баягы үзебезгә, ул безгә Хуҗәти булып китте. Без аңа гел шулай дәштек. Никтер ул миңа исем түгелдер, я устаз, я доктор, я абыйдыр кебек тыелды. Кайткач кына сүзлектән эзләп таптым. Хуҗәти ислам дәлилчесе дигән сүз икән. Һәм аңа шул атама бик туры килә. Күңелемдә ислам шаткылары күренгән Һәр кемгә ул җанын ярып бирергә әзер. Айрылышуга соңгы сәгатьләр якынлашканда җитәкчебез Хуҗәтидән: «Сез безне бик зурлап, хөрмәтләп кунак иттегез. Без ничек түләргә тиеш булабыз?» дип сорады. Бу бик акыллы кеше уйга калды. «Сез бездән яхшылык күрдегезме?» «Әйе». «Сез Иранда матурлык күрдегезме?» «Әйе». «Гомерегез буенча яхшылык эшләгез, матурлык таратыгыз» диде. Барыбызның да күзләре яшләнде. Минем исә кагылмагыз Иранга. Ул бик матур ил. Безнең бабаларыбыз, әтиләребезнең хыялында булган бик матур шәһәр. Бик матур кешеләр яши анда. Ираннан мин бик сөенеп, канатланып кайттым. Мин тагын да яхшы кешеләр, матур кешеләр турында, динебез турында язасым. Һәм кешеләргә җиткерәсем килде. Һәм мин газеталарга күп яздым, төрле газеталарга яздым, телевизордан да сөйләдем. Һәм инде бераздан китап итеп тә чыгардым. Һәм ул китабым минем бик таралды, халык яратты. Инде 7 ел буе аны кабат-кабат бастырабыз. Һәм һаман да әле сырыйлар. Монда да очрашуга алып килгән идек. Бик теләп, бик сөенеп кабул иттеләр. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген Иран Ислам Җөмһүрияте Кум шәһәрендә урнашкан Аль-Мустафа университетының галиме Риза Ибраһим Хуҗәти җанаплары белән очрашабыз. Хуҗәти җанаплары Русиядан, Татарстаннан, Башкортстаннан бик күп кунаклар сезгә гылым алырга, гылым тәхсил итәргә киләләр. Шулар арасында әлбәттә сезнең күңелегезне яулаган, хәтер тартмагызда булган Кемнәр барлыгында әйтсәгез иде. Әлбәттә, безнең илебезгә җир йөзенең күп кыйдгаларыннан, күп тарафларыннан киләләр. Безгә алар аналарыбыз кебек якын. Алар безнең барысы да күңел түребездә. Әүвәл аларның күңелләре шундый диккәт назарлары, аларның хәтерләре иң башта матурлыкка, мондагы мәдәниәткә карап, һәм алар шуңа күрә гыйлем алып, һәм шуларны гадәттә сорыйлар. Һәм без дә аларның сорауларыннан һәм җавапларыннан без дә хайран булабыз. Бу дөньяда һәр нәрсә фанидер. Ләкин кешеләрнең йөрәкләрендәге мәхәббәт ул һәр вакыт дәвамлыдыр, һәр вакыт яңарып торадыр.
Бу ханымдар, бу кызлар бизге келдилер. Биздин мусафирларыбыз, кунакларыбыз болдулар. Биздин да алар хакында хатир урнакларыбыз бар. Чынки аларнын да көңүлдөрүндө биздин хатиреларыбыз бар. Гүлзада Сафиуллина исми мүбарак милли профессионал сахнасынын жылдызы. Биз да аларнын башкаруу урнакларын өзүбүзгө үйрөндүк һәм кабул иттик. Biz onun ilahi mınların kürdük, hem o YouTube kanallarında, her cilde kürüne, hem üzerine isbat edip duradır. Hazır sizden ihtibarınızda, danı Rusya'dan İran memleketine gitken, Gülzada Safiyullina jitakşiliğindeki ilahiler, hanımlar, ansambli sizlerine selamlı. Aziz din kardeşlerimiz, sizni Şehabettin Mirjani isimindeki en boranğı, en matur meşitlerimizin birisi, karşında işlep kilişi, Mirjan Menajetler Ansambli'ye selamlay. Bizning ansamblimiz indi 2021 yıldan beri işlep kile, onun Hayır Fatiha berüşisi, başlap jiberüşisi, Tatarstanımızın halık artisti, Kırım Respublikasının ат қазанған артисті Гүлзада Сафиуллина. Енді озған елдан алып, ансамблінің жетекшісі болған мен, Абиева Ләйсен Рәшит қызы. Біздің ансамбліміз көп қырлы, кен қырлы деп айтайдым, шынки біздің ансамбльді еш яғыннан да, білім яғыннан да, хынар яғыннан да шеклеулер жоқ. Көңілінде, ерегінде, қалбінде Аллах Тағаланы ерткен, бірінші орында Аллах Тағала болған хәр бір кіші біздің ансамбльге келіп, әлбетте енді біздің сүйікті яратқан пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға, һәм де бейік Аллах Тағалаға біздің салаватларын айтып, оларға рахмет оқып, оларының тарихын үйреніп, шушы мінәжетлерге ересі келген кіші келіп, еріп, мінәжетлер үйреніп, біздің ислам дініміздің тарихын үйреніп, шушы Мәржәни мәшті қоршында әлігіде баяғы шілеп, шығыланып келебіз. Алланың бейік рахметі білен 2007 елда меңа Иран Республикасы Тегеран шәхәріне суфи жырларының фестиваліне барға бәхіт елмайды. Тегеранда болған шушы фестивалді қатнашқан мезгілләрім
көннәрем. Әлбәттә инде бары тик яхшы яктан истә калды. Искитмәле гаҗәеп урын, искитмәле гаҗәеп ил. Һәм махсус бүгенге кунагыбыз өчен безнең ансамбль Сәләтулла дип исемләнгән мөнәҗәтне башкарып китәчәк. Сәләтулла Canım fida bulsun senin yolunda. İsmi matur, üze matur. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Muhabbetten Muhammed buldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ni hasıl? Allah'ın dostu sen, ey Mustafa Muhammed. Bizge şefaat etsen, sen Mustafa Muhammed. Selallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Jihad hükmü kiştin sen, gariştin de hoştun sen. Allah ile sirleştin sen, ey Mustafa Muhammed. Selallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Şeriatını sözledin, tarikatını izledin, hakikatını gözledin, sen Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Bu dünyanı sevmedin, duygancı aşimadın, akıllılığın kıymadın, sen Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Tehdir bulan Allah'tan, yetim kalan atadan, hem şefkatli anadan, ul Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Atam anam demegen, balam şağam demegen, ahatım etim degen, ul Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Aşlıkka sabır iken, nefiske cebir iken, ümmet işin afitken, ul Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke, ya Mustafa Muhammed. Kub rahmet bulsun sana, şub selam bulsun sana, şefkat eylesen bizge, ey Mustafa Muhammed.
Salallahu aleyke ya Mustafa Muhammed. Salallahu aleyke ya Mustafa Muhammed. Özünüzge mağlum, kültanı külte itip tutkan bir küş, kuvvet, onu beylep tırgan baudır. Elbette, bütün dünya Tatarları Kongresi Aluh milletimizini ana şulay bir külte itip tuta. Hüceti Ali Cenepleri bilen bizlerge bütün dünya Tatarları Kongresi'nde bulu da nasip eyledi. Hürmetli Hüceti Efendim, bu Tatar milleti, bütün dünya Tatar Kongresi'nin dünyada varlığı hem onun vazifesini siz neşik görürsünüz, neşik anlıyorsunuz? Ben bugün Tatar Kongresi'ni gördükten sonra... Min bugün Tatar Kongresi'nde bulunduğundan sonra özümünü Tatar halkının bir ölüşü itip, his ite başladım. Hem Tatarının bir yakın kardeşi itip kurem. Hem yüreğimdeki suyu hislerimi jitkirem. Rusya milletlerine, hem de Vladimir Putin'a, hem bu, bu ilge min hürmet kursetem. Hem özümüzden kardeşliğimizi ihlan item. Hem de bu tuğanlık, bu kardeşlik gelecekte de kıyametke kadar devam etsin idi deyip dualar kılmaktamın. Hürmetli tamaşaçılar, bugün sizlerini kündelik meşakkatlerden ayırgan, canlarınızga rahat, tenlerinizge sihat birgen ışbu ihlas programımızın indi ozağına yakınlaştık. Ol sizlerini karşımızda bulgan, bu Kurban Bayramları günlerinde sizlerini cennet kebek memleketimiz Başkırıstan'da iminlik, bahıt, suyu, sahadat, hem cevherli muhabbet içinde yaşıyorlar nasip eylesin deyip dualar kılmaktayız.